Яшел Үзән районының Югары Шырдан авылында дөньяга килгән. Туган йорты Олы Ашасырда. Ул йортта хәттаның кулы белән эшләнгән кәнәфи, шкаф һәм башка әйберләр дә бар. Бу аның әлеге йортта туып, шунда яшәгәнен дә аңлата. Димәк, тарихи чыганакларда хата киткән. Алдагы видео язманы карыйк. Олы Ашасыр авылы шактый бай һәм кызыклы истәлекләр саклаучы сала. Монда без үткән һәм бүгенге заманны берләштерүче тарихи һәйкәлләргә дә тап булдык. Бүген сүзебез нәкъ менә шуларның берсе хакында. Хәзер без сезне 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башы урта хәлле крестьян йортына алып керербез. Ишек алдына кергәч үк безне йорт сакчысы каршы алды һәм биләмәләре буенча экскурсияга алып китте. Башта җылы абзар, элек монда яңа туган йорт малын тотканнар. Хәзер инде бу җирдә үләннәрне киптереп саклыйлар. Барысы да Каюм Насыйриның Шифалы үләннәр китабы буенча җыелып эшләнгән. Ә менә бу парталар һәм язу тактасы элекеге мәктәп чырларын алып кайта. Шуннан соң зур урам базы яныннан кул эшләре сараена кирип киттек. Оста куллы кеше, 70 төр һөнәргә ия булырлык йорт хуҗасы буш вакытын менә монда үткәргәндер. Ә менә монысы инде күбебез яраткан җәйге келәт. Эссе көннәрдә шунда хәлләнеп ял итеп алырга була. Аны монда кияү келәте дип атыйлар. Сәбәбен үзегез чамалыйсыздыр. Ишек алдын карап чыккач, йорт эченә юнәлдек. Әлеге йортның бер үзенчәлеге бар. Монда 2 ишек. Нигә дисәгез, монда ирләр кергәннәр, бу яктан хатын-кызлар кергәннәр. Чөнки элегелектән ирләр белән хатын-кызлар йортта 2 төрле якта утырган. Без әлбәттә хатын-кызлар ягына кердек. Ул нибары бер бүлмәдән генә тора. Монда йорт хуҗабикәсе кул эшләре белән шөгыльләнгән, кунакларын каршы алган, китаплар укыган, буш вакытын уздырган. Ирләр белән хатын-кызлар яклары чишенү һәм тәһарәт алу урыны белән бүленеп торган. Кунак бүлмәсенә кергәнче аш-су әзерләү урынын карап үттек. Элек хуҗа өендә ир-ат кунаклар булганда, хатын-кыз гомумән аларның күзенә күренергә тырышмаган. Килгән кунакларына ничек сыйлагансың хуҗабикә? Шуның өчен өйдә менә шундый кичкенә генә тәрәзә булган. Шул тәрәзә аркылы хатын-кыз үзенең ризыгын биргән. Ә инде бу яктан йортның хуҗасы пешергән ризыкны алып, өстәлгә куя торган булган. Элек менә шулай көн күргән әби-бабаларыбыз. Хәзерге вакытта бу йорт инде тарихи һәйкәл һәм монда музей урнашкан. Кем йорты соң бу дип сораусыз? Шушы йорт безнең авылыбыз тарафыннан мөхтәрәм кылынган Габделгани Минзарипов тарафыннан бездән 7 километр ераклыкта урнашкан Шырдан авылыннан 1947 елда күчереп салына шушы авылга. Аны җимермичә саклап күчереп китерүнең сәбәбе дә бар. Бу Каюм Насыйриның туган йорты. Соңгы көннәренә кадәр Габделгани Минзариф аны саклап, кыйммәтле ядкәрләр белән тулыландырып яши һәм ахыр чиктә йортны олуг мирас итеп авылдашларына калдыра. Татарстанның Милли музеенда хезмәт итүче Абзалина Рәмзия ярдәме белән ул музей булып эшләп китә. Ел сайын тулыландырыла. Сирәк очрый торган экспонатлар да бар. Коръәнчек, ул инде кичкенә подвеска ролен үти торган шундый кичкенә коръәнчекбез бар. Шулай ук бик безнең алтын фондыбыз булып саклана инде ул. 19 гасырга караган гарәп телендә язылучы китаплар да саклана. Аларны Каюм Насыйри үз эшчәнлегендә дә кулланган. Китапларны элек катырга кәгазьдә ясалган тартмачыклар да саклаганнар. Ә менә бу китап Русча, татарча сүзлек бу. Ул төзегән, Каюм Насыйри төзегән сүзлек. Каюм Насыйри исемендәге архитектура этнография комплексында олуг мәгърифәтчебезнең хезмәтләре турында мәгълүматлар да саклана. Монда килгән туристларга шулар хакында сөйлиләр һәм гомумән алганда 19 гасырдагы татар тормышы яшәеше белән таныштыралар. Самавар кайнатып чын татарча чәй ясыйлар, төрле уеннар үткәрәләр. Зөя шәһәрчегенә сәяхәт туристик маршрутына кергән әлеге музей ел сайын 1000гә якын кеше кабул итә. Татарстанда гына түгел, Россиянең башка төбәкләреннән дә безгә бик күп туристлар килә. Хәтта Германиядән, Кытайдан килделәр. Менә безнең апрель аеннан инде безнең хәзер сезон башлана. Димәк, музейга алып барган сукмак дөньядан килгән башка милләт вәкилләренең аяк эзләрен әле дә саклап, яңартып тора. Халкыбызның тарихы, олуг мирасы гасырлар дәвамында җуелмасын иде дигән теләктә калабыз. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Олы Ашасыр авылы, Яшел Үзән районы.